Qozon, Qozon, Qozon. Hayırlı iş Tatariston, tom. Assalomu alaykum do'stlar. Salom barchamizga da. Endi qishning so'nggi kunlarini mana shulay biyib, jırlab, toza bir nuqta qo'yib, yemli, quyoshli yozlarni qarshi olishga azir bo'lsak, narsa kutamiz, kimni kutamiz? Boshlaymiz. To'xta Bulat, nechik endi boshlaymiz. Biz ixlos yilmayular, kuchli olqishlar kutamiz. Siz narsa kutasiz do'stlar? Narsa? Konsert kutalar. Bormi o'sha bizning motor zalda bori tek Ilnaz Bog'ni ko'rga kelgan kishilar? Tomoshachilar. Bor. Ikkov bor. Azir bo'lsangiz, qishqirig'iz, olqishlag'iz, sizg'irig'iz. Sahnada Ilnaz Bog'. Assalomu alaykum. Xudaydan sağlık, tazalık, sağlıktan da zor yoktur dünyada bayılık. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Kızıkma dünya malına, bayılık bir doludur ayılık. Olmasa taza sağlığın, ni bıçağıma bayılık. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Yazmışımdan hiç zarlanmayayım, dünyamda jitiş şulay. İyisenlik sağlığımdan ayırmaz zinhar Xuday. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Xuday isenlikten, sağlıktan ayırmasın birinizni har vaqt. İsen yemin yaşarga yazsın. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Ayırma Xudayı, ayırma isenlikten, sağlıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Durmuşum bize bulgan, sağlık digeni bayılıktan. Sağlık digeni bayılıktan.
Ничек кайфлар, ничек хәлләрегез? Хөрмәтле, шушы безнең Татарча солянка концертына килгән, эш мәшәкатьләрен ташлап килгән яраткан тамашачыларыбыз, һәр барчагызга ялкынлы кайнар сәлам. Һәм инде менә бүген теге Раяз әйтмешли, уйнап шаярып әйтә инде ул. Илназ безнең популярлык шуннан күренә, иң беренче җырлата башладылар. Теге Обычно бит инде ахырданрак, соңрак куя торганнар. Бүген башларга булдык әле, шуңа күрә иң беренче булып сезнең күзләрне, йөзләрне, сезгә үзебезнең яхшы энергетиканы бирергә булдык. Һәм инде тагын бер яңалыгыбыз бар. Безнең инде менә җырчы кызларыбыз Ландыш Нигъмәтҗанованың бүген малае туды әле генә. Менә рәхмәт безнең кем әйтмешли милләтебезгә шундый батыр уллар бүләк иткәнгә. Менә миңа форсаттан файдаланып кем әйтмешли миңа гына эләкте, әлеге насип булды. Яңалыкны сезгә әйтергә, башкаларның уже яңалыгы юк. Һәм теге бала дигәннән дөньяга бала туды дигәннән әле Булат белән сөйләштерәбез. Булат бик кызыклы гына бер булган хәлне сөйләде. Ничек әле ул? Бер 70 яшьлек бабай. 70 яшьлек бабай нигә больницага барган да инде. Шуннан теге кем сорый икән, доктор. Ничек бабай хәлләр? Ничек кайтышларың авырта дигәч, улым Аллага шөкер бер төшем дә авыртмый. Булай гына килде, менә яңалыгым бар. 18 яшьлек кызга өйләндем, бәби көтәбез дип әйтә ди. Хәзер шуннан соң теге бу доктор бабай, никит инде 70 яшьтә нинди бәби, ты что, кеше көлдереп җөрмә. Улым, самый главный двигателен сакла. Двигателен сакласаң барысы да әйбәт була дип әйтә ди. Хәзер бабай яра кайтып киткән бер 5 елдан бабайга бер 75 тирәсе бит инде яңадан килгән докторга. Теге доктор сорый инде, ничек әйдә бабай хәлләр, ничек бәби булдымы? Эй, улым, Аллага шөкер булды, менә икенчесен көтеп ятабыз дип әйтә ди. Докторның күзләре маңгайга менгән, бабай кая 75 яшьтә нинди сиңа бәби булсын, ты что, кеше көлдермә дигәч, энем, самый главный двигателен сакла. Двигателен сакласаң барысы да әйбәт була дип әйтә ди. Моны Булат сөйли, мин монда әйберне мәңге сөйли алмыйм кеше янда. Шуннан инде закта үтми, 180-ләргә җиткәндә, бабай 3нче балага узган хатынын доктор янына алып килә. Кырсаклы килешимә тегене алып кереп китәләр акушерскийга, туда-сюда үзенең йомышларын, эшләрен эшләп бетерәләр дә. Теге доктор җигереп чыга да бабайны коридордан эзли. Бабай, кая син, бабай? Теге, эй, улым, мин монда, нәрсә булды, кем булды дигәч, бабай двигательнең майын алмаштыр, негр туды дип әйтте ди. Шуңа күрә двигательләрне майларын караштырып җирегез. Уйнап шаярып кына, инде алга таба, менә мин монда әйберне мәңге сөйли алмыйм. Сахнадан тем более. Алга таба җырлыйсы килә, кеше турында бит инде теләсәң, сөйләп җөрүчеләр бар име. Менә шушы имеш булганны, булмаганны сөйләп җөрүчеләргә багышлап шундый бер җыр яздык. Менә сез белән сез аны ишеткәне бар инде радиолардан. Көенмик дип атала. Гали апа Саидшинның сүзләре, көй үземнеке, көенмик. Бу шундый кешеләргә мәдхия булып яңгырасын әле. Кемдер сөйли, булмаганны үз-үзенә ям таба. Бер гөнаһсыз кешеләрнең йөрәгенә ут сала. Җанга яра ясамагыз, нахак сүзләр сөйләнеп. Сүзләрегез кире кайтыр, үзегезгә әйләнеп. Җанга яра ясамагыз, nahak sözler söylenir. Sözleriniz geri kaytır, özünüzge eğlenir. Rencitmegiz kişilerini, dil yarası bitmiyor. Den yarası düzelse de can yarası gitmiyor. Kızmağız kişi durmuşun, öz durmuşunu barla. Yaşaysın mı örnek bulup, arka burulup karay. Kızmağız kişi durmuşun, öz durmuşunu barla. Yaşaysın mı örnek bulup, arka burulup karay. Gameller
Bizgi kişide g'aybetke urun kalmay Көңілі сaf bulgan adam Kardeşin utqa salmay İsenlik verilgen iken Yaşık dostlar suyunur Yuklar süzler yürütelerdi Yürmi gelip güyünür İsenlik verilgen iken Yaşık dostlar suyunur Yuklar süzler yürütelerdi Yürmi gelip güyünür Жырның қоша батырған ұрны Жанға ярая самағыз Нахақ сөзлер сөйленіп Сөздеріңіз кері қайтыр Өзіңізге үйленіп Жанға ярая самағыз Нахақ сөзлер сөйленіп Сөздеріңіз кері қайтыр Өзіңізге үйленіп Sözleriniz geri kaydır Özünüzge eğlenir Özünüzge eğlenir Автор башкаручу Орысша егети Илназ Бах. İlnaz Bak Рахмат Қазан, мен сізді яратам Onlar da seni yaratalar Бах Илназ. Әйдә тагын бер чыгып кер инде. İlnaz Bak Baba kulağa Rahmet Оятсыз мәзәкләр сөйләү остасы. Монда теге башка алып баручы булса, Айваз булса, Айваз сөйләс дип әйтә ул. Мен Айвазның әйткәне бер теге Айрат иләсе булса, Айрат ди шулайрак. Булат. Һәр вакыт кылана. Білесің ме? İlnaz Bak ime лампышка белән бер ул Менә коп караңгы зал име Илназ Бак чыгуга яктырып китте Нишәп Илназ чыгуга әле ул? Мәсәлән, минем күптән чыкканым юк иде 12 сәхнәсенә. Шулаймы ни? Güzel туташлар, ханымлар, телисезме? Сезнең өчен җырлыйм. Телисезме, сезнең өчен хәзер биеп тә күрсәтәм. Сен хәзер биюче дә шул Әйдә, син Дуслар, кем икән? Бу пауз име алкышлар өчен иде Хөрмәтле вә гыйззәтле алып баручы Дәвам ит. Жырчы, продюсер, шоумен, биюче Булат Бәйрәмов. Ие. Һәм просто Илшат. Ярар. Ваказов Илшат. Просто. Просто. Булат. Лейсен каясың. Өйдә. Алып баручы Лейсен Ветрова дим. Сөләйманова. Ул тегене хәзер чыгачак Лилияны күрде дә. Туфлины каян алдым? Укчасынча сантиметр. Ничә инде фирма теге бәясе күпме кая бар? Тегесе мосы сөйләшә Хатын-кызның гадәттәге сүзләре инде. Шул туфлидан башланды. Сөйләшеп калдылар һаманда. Булат. Әйдә башта Лилия чыгып җырласын. Хатын кызың ана сүзе бетми. Мин дә шулай дип Аннан соң уйлыйм. дәвам итерләр. Әйдәгез, Шакрик Гали үзен каршылыгы сәхнәдә Лилия Гыймаддинова. Лилия Гыймаддинова. Yeah.
Лилия Гимаддинова. Гимаддинова Лилия. Лейсан Федорова. Рахмет, Федорова рахмет. Лейсан. Рахмет Булат, мен әлі қазір жырларға жиынмын бет. Юк. Ой, Булат, сені білемін, шушы сахнада тұрған мен шундай рахат, шушы концертны алып барға шундай көңілі, сен елмайып қына тұрасың. Халық алқышлы рахатленіп. Менә шушы сәхне, матур, әйме. Ул артистларның киемнәрен күрсәң, берсеннән-берсе матур. Ул туфлилары жылтыр-жылтыр килеп торамалы. Сен күрдеңме әле? Артта тегендә берсенең свитеры әйме. Ул йомшак. Ул мә кулга тотып карыйсы килә. Ни диажыннан ди. Әйе. Артыннан шығып тұрған теге зур сыртына қарап, дия екенін оңлап алдым инде мен аның. Булат. Ләкин бір көді көрмәгіз, ол свитерны киген жерші Индива деп. Индиваның күлмәге шип-шисты ефектен генә. Хиндистаннан кайткандыр. Шулай ди. Каршы алыйк. Сәхнәдә Индива. Алкышларыгыз. Yalındırma, sağındırma, gazaplama yarını. Biraz tuz diken bulup, bilgeleme canını. Mima gerek senin canın. Suyamadıgan sözlerim seni kutib oldu endi menim mamsu ko'zlarim ko'rar edim qo'shar edim erkalab hubar edim hislarimni qo'zg'amaycha tek senga tugar edim menga kerak sening jonim suyamadıgan so'zlarim seni kutib oldu endi menim mamsu ko'zlarim Da-di-di-da, da-da-da, da-di-di-di-da, da-da-da, da-di-di-da, da-da-da, da-di-di-di-da, da-da-da.
Жыршы Индива. Хаманың оркестрі. Индива. Рахмет айта, көрдің ма? Қаралы, не істелер? Индива. Әлі сәріші, Күлмәге көрініп тұра кіндігі дейерсің. Кіндігі Біреу көрінмейді. қарап қойды, неужели көрінді екен дейді. Қаплаған. Хатыны янда отыр, өзі қарап тұра, ға? Yok Bulat, мен оңай olmayayım. Неше біз қабан артистларының күлмәкләрін, туфлиләрін текшеребіз, бәлки ezrәк жырларын текшеріп аларбыз, ә? Ага, 23 февральда бүләк етілген тігі жиді Парнаскидан соң башқа бір нәрсе турында ойлай алмаймын. Ел сайын мене гіл бір сюрприз күтә. Әке мен тігі фараздаймын де, бұйыл не түстәге болар екен деп. Алсу түстәгесін бүләк етмәгәш. Нормаль. Bulat, Әу. мен сеңа бір сөз генә әйтәм. Бирешмә. Әйе. Бір атнадан 8 март, мен сеңа уйлайым, нәрсә бүләк итәргә кирәк икән. Бергәләп ойлайбыз хәзер. Син Әйе. уйлыйтыр, әме? Син уйлыйтыр. Мин уйлыйм. Ринас, син жырла деп әйтәсе килә. Каршылыгыз сәхнәдә автор башкаручы Ринас Әхмәтов. Яршаллы. Риназ Әхмәтов. Бернени кыз урам буйлап атылып, башын аска иген оялып, җитәкләгән нәни кулы белән, сукыр әтисенең куллары. Бернени кыз урам буйлап атылып, җитәкләгән сукыр әтисе. Я Худаем, бер мизгелгә генә ал син аның кара пәрдәсе. Әнә иптәшләре барда уйыны, әтиләре кайта җитәкләр. Нәни күңелендә уй бураны, минем әти күрми соң нишләр. Бер нәни кыз урам буйлап атылай, җитәкләгән сукыр әтисе. Я Худаем, бер мизгелгә генә ал син аның кара пәрдәсе. Күрсәйде нәни төпшек кызы, ал күлмәген нурлы йөзләре. Күрми каласың бит балакайыны, күбәләктәй матур шакларын. Яхшылыгыны күрә яманлыгыны, әтисенең тоя куллары. Шул куллар бит аңа юл күрсәтә, ә ул йөрәктер оялы. Бер нәни кыз урам буйлап атылай, җитәкләгән сукыр әтисе. Я Худаем, бер мизгелгә генә ал син аның кара пәрдәсе.
Asinanın qara perdesi Arsinetke yemnen gözleri Бек зор рахмат, қайырлы кешілер, құрметті тамашашылар. Сізге енді Шалғы шаһарынан ең зор қойнар сәлемдерін алып келдік. Һәм енді алдағы жыр Рүстем Хайруллинның Марселі. Хафиз сөзіне ясалған жырларының бірсін, жырлап өтәрбіз Сайрар сандуғашлары. Кеттік! Ağaçlar ok şeşekte keleşte yutuyu külmekle May ayının huşbuysi yolqındıra yürekni Mehabet bakışlarının Türkem alma ağaçları Mehabet bakışasının biz sayrar sandıgaşları Mehabet bakışlarının Türkem alma ağaçları Mehabet bakışasının biz sayrar sandıgaşları Aşır kanıda bir ağardı kızardı Yeşil olmalar tüsünde sağışlardan sızlandı Mehabet bakışlarının Kürkem olma kaşları Mehabet bakışasının bizi sayrar sandı kaşları Mehabet bakışlarının Kürkem olma kaşları Mehabet bakışasının biz sayrar sandı kaşları Bizde aşıp yamalımadık Ütkerdik jey ayların Alsulanıgan olmalarday Yarattırdı nazların Mehabet bakışlarının Kürkem alma kaşların Mehabet bakışasının biz sayrar sandı kaşları Üstürgüz birgeleşip bakışalarda olmagaş Minime küngel şeşek ata sizinin işini jırlagaş Mehabet bakışlarının Kürkem olma kaşları Mehabet bakışasının biz sayrar sandı kaşları Mehabet bakışlarının Kürkem olma kaşları Mehabet bakışasının biz sayrar sandı kaşları Mehabet bakışasının biz sayrar sandı kaşları Ринос Ахметов. Ой, шәп, нинди матур жырлар жырлыйлар, әйме безнең артистларыбыз. Сіз кулларыгызны җәйләмәгез, рәхәтләнеп кул чабыгыз. Сандугач дип жырлыйлар, әйме. Сандугачларга кадәр ерак бит әле Булат. Күп калмады инде. Юк, ерак әле, ерак. Ә менә 8 мартка кадәр бары тик бер атна гына калып бара бит. Әйе. Ай, харап икән. Әйе, син беләсең, ничек көтәм мин. Бөтен хатын-кыз көтәдер дип уйлыйм, әйме. Ул бит шын мөгъҗиза. Рәхәтләнеп ирләдем, менә булай да бурасың, тигеләй дә бурасың. Алар безгә ни за что урыс әйтмешли, юк дип әйтмәячәк. Җыентыгы 8 март көндә юк. Саран ир-атларда акчаларын заначкага гына тотып торган ир-атларда җин шупшар алып тутыралар инде. Шупшар дигәннән теге шубыларын турында сөйләмим мин, конечно. Шуба дигәннән нәрсәгә сезгә 8 мартта шуба? Шуба бит инде. Булат. 8 мартта шуба дигән бар. 8 март дигәннән ул шубыны 9 майга бүләк итсәләр дә бер дә каршы булмыйбыз, бит әйме. Шулай бит кызлар. Ул бит ашарга сорамый, дөресме?
Күрдеңме? Дөрес дигән бөтен кызлар Шуңа кулчаба күрә башлады. әйтәм. 8 март ул. Әйе. Могҗиза. Могҗиза, бигрәк тә чәчәкләр белән могҗиза. Хәтта теге гвоздикалар да роза чәчәкләренә әйләнәләр дә куялар. Һәр хәлдә бәясе буенча. Безне дә монысы бердә борчымый. Сезне борчысын ул әйме. Бүген мәсәлән безне бөтен әйбер борчый. Халыкның күңеле әйбәт булсын. Безнең сәхнәбездә концертыбыз матур барсын. Алкышлар белән каршы алыгыз. Күтәренке рух белән концертыбызны алга таба дәвам итик. Сәхнәдә Алина Даутова алкышлар белән каршы алыгыз. Ömürler öteler, kümünərdir kötələr, yımğağı sütülə günlərinin. Ömürlər ötelər, kümünərdir kötələr, yımğağı sütülə günlərinin. Күпме yol ötsəndə, dikiniler gütsəngə də, şiňəsin biləbiz güllərini. Şiňəsin biləbiz güllərini. Күпме yol ötsəngə, dikiniler gütsəngə də, şiňəsin biləbiz güllərini. Şiňəsin biləbiz güllərini. Utlarda süneler, kışlılar giteler, birini de tügelir dengelik. Utlarda süneler, kışlılar giteler, birini de tügelir mengelik. 100 yıllar ötse de, kup şırlar ötse de, biz isen min yaşar kişilik. Biz isen min yaşar kişilik. Ömürler kopmasın, dikişiller vatmasın, dengege kilmegen yaşarga. Ömürler kopmasın, dikişiller vatmasın, dengege kilmegen yaşarga. Ötesi günlerge, şantılış yaşarga, Dostlarım bulsunlar deşerge. Dostlarım bulsunlar deşerge. Ötesi günlerge şantınış yaşarge. Dostlarım bulsunlar deşerge. Dostlarım bulsunlar deşerge. Dostlarım bulsunlar yaşarge. Бейік Дау қызы Олина Даутова. Қоя бейік таулар. Алина Даутова. Міне шулай. Әлі бейік таулар ғана келген еді дерсің. Тілесі құл чаба. Шылай, Илшат. Рахат сені мен етем. Иленбәк, ә? Аллаға шүкір. Баларың, жоқ. Бәйрам жетуге қолаңа списокты тұрып шығарып жібермейлер. Кіле башады иленгендеріне. Булат, сен өзіңнің сөзінде нықлап тұрға үйрен әлі. Шылай ма, нұқлап. Бәс мен шат, қатын қыз білен бәқәстешкенде емес сыңғы сөзіне бары тек қайта ауаз ғана әйте ала. Шулай ма? Әйе. Сен білесің енді? Білем шул. Қаян білемін. Тәжірибем зор, Аллаға шүкір. Булат, үш жүмлені ширатлаштырып әйткенде, тіләсән енді бәхәсіні жеңіп шығып була. Мәселен. Тыңлахам, Енді үш сөз. тыңлахам үйрен. Әйде. Шуннан, Илеткен бола. Әйе. сен өзің нәрсе әйткенін білесің ме? Әйе. Дәлиллә.
Хәзер сәхнәгә Рамил Галимҗанов чыгачак. Шуннан, Чыгачак һәм җырлаячак. сен өзün нәрсә әйткәнне аңладыңмы? Программа буенча шулай дип. Дәлилле. Рамил Галимҗанов сәхнәдә. Ал дәлилне. Шикләр туып синең күңелеңдә, мин оныткан кебек тоелса, ялгыш әйткән сүзләр йөрәгеңә тыйыр булып әгәр уелса, әйт син барын күзгә кара, ятлар аша төрүп җиткермә, күзләр белән барын аңлатырмын, арабызга мин юк җиткердемә. Әгәр минем исем берәр заман күңел түрләреңнән чуелса, сөю китте инде диеп уйлап, хушлашырга әгәр җыенсам, әйт син барын карап, ятлар аша төрүп җиткермә, күзләр белән барын аңлатырмын, арабызга мин юк җиткердемә. Баш әйләнеп китеп чит ятларга, терәк диеп әгәр таянсам, салкын җилләр кереп араларга, ялгыш кына синдә сыенсам, әйт син барын күзгә кара, ятлар аша төрүп җиткермә, күзләр белән барын аңлатырмын, арабызга мин юк җиткердемә. Әйт син барын күзгә кара, ятлар аша төрүп җиткермә, күзләр белән барын аңлатырмын, арабызга мин юк җиткердемә, күзләр белән барын аңлатырмын, арабызга мин юк җиткердемә, арабызга мин юк җиткердемә, арабызга мин юк җиткердемә. Рәхмәт. Тырыш, акыллы, уңган булган матур аһәңле җырчыбыз Рамил Галимҗанов. Рамил Галимҗанов. Кайтып та киттем әллә? Кайтып китте.
Bittiyse. Ой Болат, бигерәк матур сүзләр беләсең син. Әлбәттә ки, укытучылар нәселеннән бит мин әле әллә нинди матур әдәби сүзләр беләм әйтеп күрсәтергә мөмкинмен. Ә менә минем әтием мине бәләкәй вакытта кыш көне үзенең җимерелеп беткән копейкасында бакчага алып бара иде. Шуңа күрә мин бик иртә сүгенергә өйрәндем. Илшат, ипләп кенә монда концерт, балалар бар, үзең күрәсең. Ханымнар һәм әфәнделәр. Менә шулай. Әйдә, әйбәт кенә матур гына Күпләрегезнең игълан яраткан итәләр. җырчысы Эльмира Сөләйманова. Булырсың бит. Ey ağıl qayım, kişirsin mini, taşladım seni, ağır şoklarda, bəxtlər izlep, gitken idim de, baldırdım seni, jidi yotlarga, bəxtlər izlep, gitken idim min, tatlı xiyallar meni aldagan, tuğan migizde, oyны jilgene, baytıp yığılır, kişim kalmagan. Bu zamanaga meni gitüge mülketimde var bütünlerde faydalanmışım sina avalım saç şakalarıma ötkenlerime bəxtlər izlep gitken idim min tatlı xiyallar meni aldagan tuğan migizde oyны jilgene baytıp yığılır kişim kalmagan. Tuğla tırmışım, dünya kırmışım, miňa zor bäxit bulup duyulamay, tuğan ýagymynyň yaratdylaryn satyp alyp, bulamay şul bulamay, bəxtlər izlep gitken idim min, tatlı xiyallar meni aldagan, tuğan migizde oyны jilgene, baytıp yığılır, kişim kalmagan. Bəxtlər izlep gitken idim min, tatlı xiyallar meni aldagan, tuğan migizde oyны jilgene, baytıp yığılır, kişim kalmagan, tuğan migizde oyны jilgene, baytıp yığılır, kişim kalmagan, baytıp yığılır, kişim kalmagan.
Зор рахмет сізге. Зор рахмет. Хайырлы кеш. Баршағызға да исән соғына яшап атасыз ма? Мың рахмет. Инде әлігіне сіз туған йорт сағышы деген өр яңа жырларымның бірсін тыңлап біттігіз. Әйінді сіздің үшін шылай оқ яңа жырларымның бірсі. Дусларыма. Sarılarga manıp sağınabız dostlarım, vaqıtlışa ayrılganğa özgeli dostlarım, birge şaqta suyunikte suyulikte dostlarım, ayrılsa yıllarımız ökenikşi dostlarım, birge şaqta suyunikte suyulikte dostlarım, ayrılsa yıllarımız ökenikşi dostlarım. Yazmışlarını gayiplemik, öpkeleşmik dostlarım, mehabetni jırga salıp, jırlık eli dostlarım, birge şaqta suyunikte dostlarım, ayrılsa yollarımız ökenikşi dostlarım, birge şaqta suyunikte dostlarım, ayrılsa yollarımız ökenikşi dostlarım. Ömürlerinin kıskalığın anlap yaşık dostlarım, görüşürge vakit tabık, birge bulayık dostlarım, birge şaqta suyunikte dostlarım, ayrılsa yollarımız ökenikşi dostlarım, birge şaqta suyunikte dostlarım, ayrılsa yollarımız ökenikşi dostlarım, ayrılsa yollarımız ökenikşi dostlarım, ayrılsa yollarımız ökenikşi dostlarım. Популяр жыршыбыз Эльмира Сулейманова һәм аның дус кызлары аңлавымча. Зор рахмет сізге. Рахмат Эльмира һәм мин Эльмира белән булат бик килешәм. Тагын бер катайда. Эльмира! Сулейманова! Качты. Я, качты түгел, ул андый түгел. Качмый ул. Тагын бер кат Эльмира Сулейманова. Рахмат, Эльмира. Дус кызларыңа бигрәк тә. Я. Шыннан да бик килешәм Эльмира белән. Чөнки дуслар булганда җир теттерә торып яшәп була. Куркыныч түгел. Менә мин мәсәлән самолетта очарга куркам, бик куркам. Дуслар булганда компания җыелса, берни дә куркыныч түгел. Менә мин поездда куркам. Булат, кеше көлдермә инде, бөтен кеше көлә башлады. Поездда баруның нәрсәсе куркыныч инде аның? Поездда очуы куркыныч дим мин, очуы. Булат, мен сенің қайсы сөзің шаяру, қайсысы дұрыс екен, әлі де хаманда, гел аңлап бітіре алмайым. Онытылған кебек буласың да. Жыры белән сәхнәдә популяр жырчыбыз Ришат Фазли Әхмәтов. Ой, Булат.
Unutulğanı kibik bulasın da Sen nigedir salkın kışlarda Kütümegende iske düşesin Taşkını bulup yar su yazılarda Unutulğan kibik bulasın da Sar yaprak şiirge yatıqanıda Köngülümde qabat yanarasın Qarqazlar bizge qaytqanıda Unutulğan kibik bulasın da Yağmur tamşaları damğanıda Yüreğimin öter istelikler Sandıgaşlı tağın aratğanıda Unutulğan kibik bulasın da Sar yaprak şiirge yatıqanıda Köngülümde qabat yanarasın Qarqazlar bizge qaytqanıda Unutulğan sıman bulasın da Yanda başka yaralar tapqanıda Kilip şığar tüslü tuyulasın Su boyunda uşak yaqqanıda Unutulğan kibik bulasın da Sar yaprak şiirge yatıqanıda Köngülümde qabat yanarasın Qarqazları bizge qaytqanıda Unutulğan kibik bulasın da Sar yaprak şiirge yatıqanıda Köngülümde qabat yanarasın Qarqazlar bizge qaytqanıda Köngülümde qabat yanarasın Qarqazlar bizge qaytqanıda Qarqazlar bizge qaytqanıda Qarqazlar bizge Hayırlı kеш исәмісіз, құрметті қазандылар, қазанымыз қонақтары. Unutulğan kibik bulasың да, деп мен жазып берділерін Айлау Сүлейманов, қандайын сөздерін жазды Венера Махмутова. Оларға шындай матур жыр жазған үшін, яз айларын алып қайта тұрған жыр жазып бергендер үшін рахмет яусын авторларға. Бір алқышлап кеттік әлі. Сағындырғансыз малай? Көптен көрген жоқ сізді.
Әлі Аллаға шүкір, өзімнің концертларым біле еріп айттық, шалды ятларына шығып кірдік, әлмәт ятларына, төбен камы. Бек жылы қаршы алдылар, соңа көре менде Алла берса, Қазанға да шират жита бұғай. Өзімнің концертімді ұйыштыра кереген нешік болса да. Бүтінісі жырла бітірді бұғай, енді бізгені қалдық. Яра достар, Алла берса бұлар, есәнлік болса, бірге яшасак, матур яшасак. Қыштың соңғы айын ұзатып, өтәбіз, матур етіп, язлара керек, язларын ұзатып, жайларымызға кереге yazsın. Yazlarga bir matur jır bölек етемәл өзіңізге. Бәйрәм хақымнан. Бәхет ашқышы деп жазып берді меңа Альберт Ғалимуллин. Рахым етіп тыңлағыз Қазан. Ір яңа жырындан бірсі. Tozulu sular kupmüşəsi Jirdəmikən, hələ kukdəmikən Miğa digən bəxit aşqışı Kukdə bulsa, mənim alır idim Bulsa, əgər bulsa basqışı Öter yolum kirtelerden tıra Sikilteler ışırı yolumu da Eslim әлі, eslim бар dünyadan Bəxit aşkış keminin kulağını da Jirdəmikən, hələ kukdəmikən Miğa digən bəxit aşkışı Xəyalımda zəngər kokunu gizəm Dingizlərini ingiləb ötəmin Көңіл türlərimdə yazqı yaşım minim Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Jirdəmikən, әллә күктəmikən Miğa digən bəxit aşqışı Yazıdan bəxit nazılar kütəm min Ришат! Бек матур жырлары тағын бір қат алқышлар. Фазли Ахметов. Тағын бірді жырлайып тұрам. Рахмат яусын. Беремдер білі қызлар. Yok, ана жырларға қалдырсаң. Фазли Ахметов Ришат. Молодец. Я гел оқтым. Баян шығадыр тауыршы дейм. Бұны жауап. Сөйттіріп жырлайқар уақыт метем әлі бейді әбілсе тағыматығы бейіп те көрсетсе, Болат, сеңа қазір рахат. Енді оның турында сейлерге. Сен бет қазір беуші.
Әйе, теге звезды над паркетымда ұшасың малай, бейесің. Рәхәт әдіп бұлай тұрып қарайым инде һәр атна сайын. Анда білесің бізген нәрселер, айыны да бірге үйреткенні сіздігіне үйретеміз инде. Юк, дұрысыңды әйткәндә Булат күнләшеп қарап тұрам мен, әйе. Мені де шақырсалар, бәлки мен де үйренген булыр. Әйде үйретем. Бесплатно ма? Әйе. Ярар. Сағаты $500. Басмына шылай тұрып. Аулай. Қошапсынар, сен аретін беріп тұрсыңдар ма? Әйе. Әдеде шой, шап қара. Маэстро музыку деп әйтер едім. Сәхнеде Татарстанның атқазанған артисті Резида Шарафиева. Dolğanlarga isi gitmi әкірілігіне тірбәді Езәбіз икәу біргәбіз тармыш деген кимәді Қалайақта әзіләрі біз, мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі икәні біз Қалайақта әзіләрі біз, мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз Yüзәбіз шул көз салған yok ятларға Икәу болсақ ғөмірге де юғалмамыз қайда да Қалайақта әзіләрі біз Мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз Қалайақта әзіләрі біз Мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз Бірге ішілі ішкәклер талмасалық ұлларым Күрәдір неге көрмәсін ташламасыл Құдайым Қалайақта әзіләрі біз, мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз Қалайақта әзіләрі біз, мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз Қалайақта әзіләрі біз, мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз Қалайақта әзіләрі біз, мәхәббәт жилкәні біз Әлі қайлардан көріне бәхітлі екеніміз бәхітлі екеніміз Хайырлы кеш, исәнмісіз, құрметлі тамашашылар. Барығызны да шын көңілден бәйрәм белән тәбрик итәм. Енді алдағы жырыбыз Айдар Минхажевның Айдар Темірбаев күйіне yazылған Тұрмыш кимәсе деген жыры болды. Келесі жырыбыз енді сізге таныш жырларыбызның бірсі Азат Халимовның Наил Қасимов сөздеріне yazылған жыры Бір ұшырашу, бір ғұмыр, бір ұшырашу, өзі бір бәйрәм. Иділ йылға әкірін аға, жиранадан күш ала. Емлі иділ бойыларында, ғұмырда әкірін аға,
Aşıraşı yakın dostlarım Vakit to'xtasin hele Bizning üçün sular aksın Ömür ağımasın hele Aşıraşı yakın dostlarım Vakit to'xtasin hele Bizning üçün sular aksın Ömür ağımasın hele Sizilmi ömür uzağına Dostlar cıyalığın жерде Қайғы сағаш ұнытыла Алар тек қалла жырда Ашыр-ашық яқын достарым Уақыт тоқтасын әлі Біздің үшін сулар ақсын Ғұмыр ағымасын әлі Ашыр-ашық yakın dostlarım Vakit to'xtasin hele Bizning üçün sular aksın Ömür ağımasın hele Eğlenik uşak yanında Tutuluşup қолға қол Бір ұшырашу, бір ғұмыр деп Халық білмей әйтмей ол Ұшырашық яқын достарым Уақыт тоқтасын әлі Біздің үшін сулар ақсын Ғұмыр ағымасын әлі Ұшырашық яқын достарым Уақыт тоқтасын әлі Біздің үшін сулар ақсын Ғұмыр ағымасын әлі Біздің үшін ошақ янсын Ғұмыр янымасын әлі Ғұмыр ағымасын әлі Татарстанның ат қазанған артисті Резида Шарафиева. Резида Шарафиева. Рахмат, Резида Бекзур. О, Илшат. Нәрсе? Нихаят сенің білен екеугіне, теге биючі йылдызыбызсыз ғына. Рахат име? Аллаға шүкір. Ялыйта. Кім ол ма? Міне, жіктір рахат қонатланып кеткен шекілі болдым, білесің? Бізді ялайтабыз еме анардан башқа. Шол. Қонатланырсың. Чүнки біздің матур итіріп концертіміз бара. Концертіміз матур болсын үшін әлбәтте біздің спонсорларымыз бар. Менімше міне шушы минутларда спонсорларға да рахмет айтырға тиіш болабызdır. Әлбәтте. Һәм рахатланып, сіздің алқышларыңыз біздің рахмәтләребез. Альфа Джим, заманша бизнес-класстағы фитнес-клуб. Күреш зонасы, балалар фитнесі, кардио, вело, тренажер зоналары, пилатес, спа һәм синең өчен башка бик зур фитнес мөмкинлекләре мәйданы. Московская урамы 48-нче йорт. Игътибар. Студентлар өчен махсус ташламалы бәяләр. Телефон 280-40. Тиз генә язып алганнардыр дип уйлыйм. Һәм Юник матурлык салоны һәм стилле кием бер урында. Шибәр булу авыр түгел. Моның өчен без барысын да эшләрбез. Кил, Курская урамы 27-нче йорт. Шулай ук мәгълүмати партнерларыбызга рәхмәтебезне белдерик. Сезнең алкышларыгыз оператив хәбәрләр җиткерүче Известия Татарстан газетасына рәхмәт. Безнең гәҗит һәр укучысына ярдәмгә килергә әзер. Туры сүзле, сәяси, иҗтимагый газета. Якты төсләр, таныш йөзләр күрсәтүче иң яхшы татар музыкаль телеканалы Тим ТВ-га сәлам һәм рәхмәт. Тим ТВ и татар музыкаль телеканалы иң якты, иң сыйфатлы, бөтен татар эстрадасын күрсәтүче шәп канал Тим ТВ.
МТС, Летай ТВ, Таттелеком, Билайн ТВ, Телесет, Ростелеком, Интердол, Оникс, Зеленодольста, Дом.ру, Радиотелеком операторларынан әлеге каналны тоташтыруны сұрағыз. Каналны tmtvonline.ru сайт арқылы да қарап була. Ул сізді һәм бізде булырға тиеш. Яхшы кәйф дулкынында тирбәтүче Татар радиосына. Татар радиосы милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бары тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәйф белән башлап җибәрәбез һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. 105 FM яхшы кәйф дулкынында. Рәхмәт! Зур рәхмәт! Әлбәттә, менә бик матур 8 март килеп җитә дип сөйләштек, әйме? Менә шушы матур көндә залда утырган барлык ханымнар өчен тагын бер кичкенә генә бүләк. Нинди? Шибәр генә бер җегет. Шулаймы ни? Илдар Әхмәтов! Хисләремнең сәдәлеген тоеп, йолдызларга исемнәрең уеп, алларың авызым дисәң, син инде ши. Узганнарның моң авазы булып, сагышларның кайт авазы булып, араларда юллар ята икән бит. Күкем бәзен йыртып ашып, günahlardan yırak kaçıp, takdirlerini uzayım disen, son икән бит. Yazmışlarның sınavından kaçkan, mini yatlar kışağına atkan. Sin икән bit, sin икән bit. Күкем бәзен yırtıp açıp, günahlardan yırak kaçıp, takdirlerini uzayım disen, son икән bit. Yazmışlarның sınavından kaçkan, mini yatlar kışağına atkan. Sin икән bit, sin икән bit. Хыянәтең инде кичерим дип, назларыңнан кабат исерим дип, кулларыма сузым дисәң, син инде ши. Зәңгәр су томаннардай таралып, хыянәт газапларга уралып, араларда йыллар ята икән бит. Без абынган юллар ята икән бит. Күкем бәзен йыртып ашып, günahlardan yırak kaçıp, takdirlerini uzayım дисәң, son икән бит. Yazmışlarның sınavından kaçkan, mini yatlar kışağına atkan. Sin икән bit, sin икән bit. Күкем бәзен йыртып ашып, günahlardan yırak kaçıp, takdirlerini uzayım dисәң, son икән бит. Yazmışlarның sınavından kaçkan, mini yatlar kışağına atkan. Sin икән bit, sin икән bit. Sin икән bit, sin икән bit. Sin икән bit, sin икән bit. Bek zor rahmat. Hayırlı kişiler, isenler misiniz kazanlar? Ütken beylemler bilen sizin mujiklar.
Kileşek bayramlar bilen sizni hatun kızlar. Bunda ortadan gana kirip qaragan edi, mujiklar nişep hokkeyda tugulsiz, bugün hokkey iş. Ha? Şaklar qattım, ne urunlar biz şu hokkey nitkendir indi anda azirek. Basım yasaganlar, Akbars bugün birinci playoff'taga birinci maçını ötkär, avtomobilist bilen. Min özüm tege nık tege janatar kişi, şuna göre malayını da üretip bitirdim xar, malay da jinnene bitti. Kluşka bilen xar tege keşeke tutup uyda oynap jüri şayı bilen. Şuna onu da şulay qoturtup bitirdim. Bana bu jırlap bitirge şunda varam, bireriz uturasız kysayda menim bilen ekrandan ettigiz şunda tartılagız. 3-nji period qabılsa da jittişirmin әле Allah birsa. Mine şirattagı jırga kilgende gilde tege meňa to'g'ri kelmey turgan jır bu jamaat men özüm tege lirik jırlar jırlymende basynda tege zamandan ortda kalmaska dep yazdırılgan jırlarning birisi bolgan Gümür boşqa uzmasın degan jır. Hoppa! Yazlardan yazlarga, küzlerden küzlerge, yoğalgan baxtli qaydansın izlerge, yoğalgan baxtli qaydansın izlerge, ömür boş uzmasın, baxtlar tuzmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın, ömür boş uzmasın, baxtlar tuzmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın. Seni izlegen, simliğini izlegen, yoğalgan baxtni qaydansın izlegen, yoğalgan baxtni qaydansın izlegen, ömür boş uzmasın, baxtlar tuzmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın, ömür boş uzmasın, baxtlar tuzmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın. Vakit son tuman mı, elle son buran mı? Vakitte adaşır, işimiz tuğan mı? Vakitte adaşır, işimiz tuğan mı? Ömür boş uzmasın, baxtlar sunmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın, ömür boş uzmasın, baxtlar tuzmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın. Yalgızlık utunda yanlarga yazmasın, ömür boş uzmasın, baxtlar tuzmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın, yalgızlık utunda yanlarga yazmasın. Kabul yazırışımız İldar Ahmetov. Hem şum büyü türkümü. Zor rahmet. İldar Ahmetov. İldar Ahmetov. Ahmetov İldar dip ırlagan yok. İldar haki qaraga bar. İldar şok. Keşekengini unutma yeme. Kılıçkı dip. Natege sin iken bit sin iken dip eğer de kişegeyme. Gününe bir 10 mertebe sin in akıllısı, in yaxşısı, in eybeti dip tursan onun min-minligi orta eken. Sen özüңне ilşatны gerek beyeliysin. No bulat biz patşalar gadi kişiler indi. Gab gadi. Padşah hazretleri rıxsat itigiz әле зинһар өчен алдагы җырчыны игълан итәргә. Rıksat item, rahim et. Каршалыгыз популяр җырчыбыз Эльвина. Elvina.
Terli bizeklerge Törünür Utimeli Senin yazmışına Tanım belendigine Koğala Rıhsat içi bir yoluna Uzim dihislerden gına Bulsa da Jılalağın tayıp Koraşımda Bir korarsın belki baralar Jılalağın tayıp Koraşımda Bir korarsın belki baralar Şidiyat güller Uzken yollarında İzlerine diklim sarılır Rıhsat içir Utim yazmışına Kirpiklerim bilen koğala Rıhsat içir bir yolundan Uzim dihislerden gına bulsa da Jılalağın tıyıp koraşımdan Bir korarsın belki buralar Yetimi tügen Kışın gülüp akşamda Soyri ene kanat Kuağınıp Utimeli Senin yazmışına Uçtu bilerim bilen Koğalar Rıhsat içi bir yolundan Uzim dihislerden gına bulsa da Jılalağın tıyıp koraşımdan Bir korarsın belki baralar Jılalağın tıyıp koraşımdan Bir korarsın belki baralar Bir korarsın belki Эльвина! Эльвина! Грациос, қабатланмас илахи зат, фәрештәләр қанат қағып барлыққа китергән Алиха. Нинди хыяланасың әйме, Илшат? Ей, хыялана. Хыяланасыңдыр син бит әле яшь, әмма безнең яшь вакытта. Безнең дә хыяланып, менә гел үскәч, аның белән танышасы иде дип карап утыра торган йолдызларыбыз бар иде. Әйе. Менә иң яраткан йолдызларымның берсе Флора Сөләйманова иде. Шулаймы ни? Әйе, ник дип сора? Нишләп? Чөнки, син минем кыз фамилиямны беләсеңме соң? Беләм инде, Сөләйманова. Әйе, шуңа күрә
Сüleymanova bulgaç Süleymanovаны яратам. Хәтта абыемның кызына Флора исемен куштым. Кайтадырым, аның белән бергә җырлыйм, җырлатам. Менә Хәзер дә җырлап йөриме? җырламый, кияүгә чыкты. Минниханова хәзер. Әйбәт икән. Сüleymanovаны сагынабыз гына шул. Ну, сагынмыйк. Үзе монда бит ул. Шулаймыни? Әйе, легендар җырчыбыз, Татарстанның халык җырчысы Флора Сөләйманова. Алкышларыгыз белән рәхәтләнеп, рәхмәт сезгә Флора апа. Тагы да көчлерәк алкышлар. Рәхим итегез. Зур рәхмәт. 60-нчы елны Казакъстаннан алып кайткан бу җырны мин җырламыйча китә алмыйм. Кая барсам да, әниемә дигән җырны тыңлап китәрсез. Шәмши Калдаяков музыкасы, Гафу Хәйрбеков сүзләре, татарчага Госман Әхмәтҗанов тәрҗемә итте. Менә 60-нчы елдан бирле җырлана инде бу җыр. Тагын бер кат тыңлап китегез әле. Әниемә. Биргәнсең син миңа алнурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куен гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларың күзеңнән таныймын. Булларга барабар нигенә бирәем, бердән бер бүләгем, туыры йөрәгем, итә күр канагат, риза бул шушыңа, үзеңә аталган җырымны кушып ал. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Бурычлы сиңа мин, әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын. Ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын.
etsem de min sine sabıymın Günelin nazların Gözünden tanıymın Зур рәхмәт. Мидхәт Миншин шигырендә җырлана торган Алтын көмеш дигән җырны тыңлап китәрсез. Алтын көмеш күз шағыла қарасаң, алтын көмеш кирәк түгел бір-біріне аңласаң, алтын көмеш күз шағыла қарасаң, алтын көмеш кирәк түгел бір-біріне аңласаң. Алтын көмеш саф алтында табыла, алтын көмеш қойып булмый мәхәббәтнең сағына. Алтын көмеш саф алтында табыла, алтын көмеш қойып булмый мәхәббәтнең сағына. Тау булса да күңелләрне җылытмый, бәхетлеләр яшьлектәге вәгъдәләрен онытмый. Алтын көмеш тау булса да күңелләрне җылытмый, бәхетлеләр яшьлектәге вәгъдәләрен онытмый. Алтын көмеш шыңнарыннан башларың әйләнмәсен, алтын көмеш чылбырларга хыяллар бәйләнмәсен, алтын көмеш шыңнарыннан башларың әйләнмәсен, алтын көмеш чылбырларга хыяллар бәйләнмәсен, алтын көмеш чылбырларга хыяллар бәйләнмәсен. Легендар жыршыбыз, Татарстан халық артисті Флера Сулейманова. Рәхмәт, Ринат, рәхмәт ақылым, рәхмәт. Баян партиясы Ринат Валиев, Флера Сулейманова. Рәхмәт сезгә бик зур. Моңлы тавышларыгыз өчен. Ижатыгыз өчен. Безгә шундый үрнәк булган өчен. Үзенең барлыгы белән әле сөендереп торсын безне, халкыбызны. Әйе, Субханалла. Менә мин уйлап торам, безнең сандугачыбыз узган тормышта точно сандугач булгандыр микән Флера апа? Шулайдыр, чөнки ул безнең чын мәгънәсендә татар эстрадасының сандугачы дип әйтеп була. Шулай бит? Килешәсезме? Сәнгатенең әле монда әйтергә. Шулайрак. Менә син узган Тормыштамы? Тормышта сандугач булгач, Флера апа, син кем булгансың икән? Минме? Мен узган тормышта белмим кем булганды, урамда бер вакыт бер шигән кызы туктатты да, "Дай погадай" дип карады. Келесі тормышында син дуңгыз буласың диде. Кеше көлдермә инде. Кеше көлдермә. Бердә дөрес әйтмәгән ул. Мин дөрес әйтәм, Мишер кызы буларак дөресен әйтәм. Әйт. Син бит безнең сарык елында туган. Рәхмәт. Сарык елында тугач кем буласың инде? Рәхмәт. Рәхмәт Лейсан, рәхмәт. Нигә? Тынычлыгымны җуйдым хәзер менә. Тынычлан. Тынычланырсың. Мин аны тынычлармын хәзер кергәч, ләкин берничә секундтан безнең залдагы гүзәл затлар, ханымнар һәм туташлар үзенең тынычлыгын югалтачак. Әлбәттә. Чөнки сәхнәдә бруталь татар эстрадасының иң затлы шибәр җырчыларының берсе Раяз Фасиха. Әйдәгез бергәләп каршы алабыз. Bu dünyada yaşav acep avır Bir şuları yeri menge kilip
саулықына бире сәлеметлік келсін еңілік бәхетні саулықына бире сәлеметлік келсін еңілік бәғірлеріні тілеген бір шулардан күшлілерде қойшақ бір сынар бірішмейше янып яшар үшін сәлеметлік тілейм мен сиңа бірішмейше янып яшар үшін сәлеметлік тілейм мен сиңа байлығы да сенен үйліп қалар дарман берген саулық болмаса сүю оты шәшіп жүрегіңді дүрлеп янған ошақ тұрмаса сүю оты шәшіп жүрегіңді дүрлеп янған ошақ тұрмаса бәғірлерді тілген бір шуларда күшлілерде қойшақ бір сынар бірішмейше янып яшар үшін сәлеметлік тілейм мен сиңа қадірін білмей жойсаң саулығынны мың тарафтан ізлеп шабарсың хәлсіз қалып үміт үзген шақта бұл жырымнан шифа табарсың хәлсіз қалып үміт үзген шақта бұл жырымнан şifa tabarsın Bağırlarını dilgen bir şuanıda Güçlülerde koyşak bir sınav Birişmişe yanıp yaşar için Selametlik dilim min sima Birişmişe yanıp yaşar için Selametlik dilim min sima Selametlik dilim min sizge Selametlik dilim min sima Татар Самат Қазан артисі Ринат Валиев, бик зор рахмет. Бик зор рахмет. Шушы яңа жырларны менә шушындай алкышлар белән каршы алалар икән. Демәк, бу җырның киләчәге бар. Һәм Илназ Бакка бик зур рахмет бу җырны язып биргәнгә. Илназ Бакның музыкасы бу. Флора Пасылаймановадан соң чыгып җырлавы. Ансы инде бигрәк тә зур имтихан һәм аннан соң шундый алкышлар алу тагында бик зур рахмет инде сезгә шулай алкышларыгызга. Чөнки инде мин чынлап та бик каушап тордым. Чөнки нишәп кенә Флора Сөләйманова дигәч, мин үземнең әле беренче тапкыр сәхнәгә чыккан вакытларымны искә төшердем.
Орша педагогия күлиятында оқығанда Орша егетләре ансамбле составында мин 1998 елны ялгышмасам Флора апа Сөлейманованың 60 яшьлек юбилейында Карин Чинчурин театрында чыгыш ясаган. Менә шуңа күрә Флора апаны бик хөрмәт итәм, яратам. Әле дә сөйләшеп тордык. Шуңа күрә аңа да сәламәтлек теләп алыйк әле. Исәнлеге булсын. Мин әйтәм, Флора апа, сезнең яшьтә шулай җырлый алсак, мен әйтәм, безгә шундый зур бәхет булыр. Ничек матур гына, җиңел генә баянга җырлап чыкты. Шуңа инде киләсе җырга килгәндә дә теге сәламәтлек дигәч, Илназ Бах музыкасы дигәч, Илназ Бахның бер мәзәген сөйләмәсәң дөрес булмый. Ул теге мине кыстыра бит һаман үзе сөйләгәндә. Теге бер каядыр Ингушетия якларында, теге таулы якларда инде бер авылда бер бабайга 100 яшь тулган. 100 яшь тулган, хәзер бөтен авыл җыелган, аксакаллар, инде район главалары җыелганнар, начальстволар котларга килгәннәр, һәр бер репортер килгәндә инде интервью ал. Бабай, 100 яшыңа хәтле ничек җиттең син? Нәрсә эшләргә кирәк? Сире нәрсәдә дигәч, менә сеңлем мин арак эчмәдем, тәмәке тартмадым, хатын-кыз белән чуалмадым дип әйтә ди. Шуңа 100 яшькә хәтле җиттем. Әзрәк салып, тартып, хатын-кыз белән чуалган булсагыз, нәрсә булган булыр икән дигәч, белмим, ансын әнә әтидән сорагыз, ул әле төре буй кызлар белән гүләйтеп кайтып, җоклап ята дип әйтә ди. Менә әтисенә ничә яшьтер инде, понятное дело. Шуңа күрә барысы да бераз гына кирәктер инде ул. Ул бит мәзәкләр булай гына чыкмый. Чынлап та киләсе 8 март белән дип әйтмәкче идем мин. Чын күңелемнән миңа сообщение яздылар. Теге хатын-кызлар инде носки белән бритвенный станок алдыңмы? Менә хәзер без инде бриллиантлар көтәбез дип. Килсен ул мартны көтәбез, язны көтәбез. Мин үзем раяз булгач бигрәк тә язны яратам. Шуңа күрә менә бу киләсе җырда бик оптимистик, теге бүгенге көн белән яшәй, иртәгесен шорт знайт дигән сүзләр бар. Менә шуны бергәләп җырлап карыйк әле. Яңа җырларның берсе Зөфәр Хәйретдинов язып бирде. Яшик әле дип атала ул. Әйдәгез әле. Кәйфләр ничек? Әле бер уяныйк әле. Тормыш бит ул шундый нәрсә, бәхет кайгыдан тора. Я шатлыктан ошак күңел, я сагышка батыра. Эх, дусларым, яшик әле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Эх, дусларым, яшик әле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Тормыш бит ул шундый нәрсә, күрмәгәнне күрәсең. Яшәр өчен бу дөньяда утка суга керәсең. Эх, дусларым, яшик әле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Эх, дусларым, яшик әле, һәр көн соңгысы кебек. Кайгыларга урын куймай, бәхетләргә күмеле. Тормыш бит ул шундый нәрсә, ямын тәмен белгенә. Бүгенге көн белән яшә, иртәгесен кем белә. Эх, дусларым, яшик әле, һәр көн соңгысы кебек.
kızları yaşı geldi her gün sıngısı gibi hayırlarga orun koymay baxtlarga kömeli hayırlarga orun koymay baxtlarga kömeli baxtlarga kömeli Популяр жыршыбыз сіз сұрадымыздың асыл егітлерінің бірісі Раяз Фасыйхов. Бек зор рахмет. Қаршалығыз сахнада Альбина Апанаева. Алқышларыңыз! Альбина Апанаева. Рахмет. Өр-яңа жыр, сен менің бүләгім. Şekli yazımda ışıradın tağımda Көңілді hislerini tarattın Бәхітім сен дейдің жаныма наз бердің Яраттым мен сені яраттым Сен менің бүләгім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді юлым Şağılsın bu мұңлы жырымda Сен менің бүләгім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді юлым Şağılsın bu мұңлы жырымда Сызылып таң атты хислерні уятты Ұнытылмай бәхітлі ул таңдар Шишмәләр жырлады таң Қызы тыңлады сайрап уянды былбылдар Сен менің бүләгім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді юлым Şağılsın bu мұңлы жырымда Сен менің бүләгім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğum бәғірімді юлым Şağılsın bu мұңлы жырымда Йөрәгің жылысын, шатлықның ылысын Бирдің бит сен миңа гомергә Мөлләргә үрелеп, бәхеткә төрелеп Яша син бәгырем бу җирдә Мин синең бүләгең мин Синең теләгең Кыяшым язмышым юлында Hürmetlep suyuğun bәгырен юың Şağılsın bu мұңлы жырымда Сен менің бүләгім сен менің тілегім Қияшым язмышым юлымда Hürmetlep suyuğun bәгырен юың Şağılsın bu мұңлы жырымда Hürmetlep suyuğun bәгырен юың Şağılsın bu мұңлы жырымда Популяр жыршыбыз Альбина Апанаева. Апанаева Альбина.
Әлде башыңда яңгырый аксын менә шушы матур җырлар. Булат, синең дә шулаймы ул? Яз җитүгә икенче кешегә әйләнәсең дә куясың менә. Ул күңелдә нинди рәхәтлек барлыкка. Күңелгә рәхәтлек барлыкка килә минем хезмәт хакы алганнан соң гына. Шундый рәхәт булып китә минеке генә түгел икән. Аңлаучылар бар әйме? Шулай була күрәмәсәң, ни генә әйтсәң дә, яз ул көтелмәгән мөгъҗизалар вакыты. Жылы кояш сиздермәй генә бөтен карны ашап бетерә. Карны аша бетергәч, асфальтны кимерә башлый. Асфальт кимерә? Әйе, алайса, каян уйлыйсың теге башың белән төшеп югалырлык шикелләр каян барлыкка килә? Кояш ашый. Ох, Булат. Кояш әле ярый. Барыбер, яз яңарыш. Яз мәхәббәт җыры санала. Менә киләсе җыр да яз турында. Ялгыз итмәм дип җырлый Лилия Муллагалиева. Алкышлар белән каршы алыгыз. Лилия Муллагалиева. Хәерле кичләр барчагызга да. Сагынуларым белеп, сине килерсең кебек, сине көтәм һаман, һаман да. Йөрәк ярсып яна, üzülсә дә ара, яратамын һаман, һаман да. Йөрәк ярсып яна, üzülсә дә ара, яратамын һаман, һаман да. Güzel yeşili kaldı karşılarga tamlı, süyü lezzetine aldanıp, elle şıklı gülden, elle sırlı dünden, irinlerim yandı ballanıp. Elle şıklı gülden, elle sırlı dünden, irinlerim yandı ballanıp. Sağınularım belip, sin gelirsin kebek, gül şeşekli nurlu yalanğa. Yaşlı koydur kebek, yaşlı koydur kebek, yaratamın haman, haman da. Gımır balgır kebek, yaşlı koydur kebek, yaratamın haman, haman da.
Бик зур рәхмәт алкышларыгыз өчен. Инде бер чыккач, рәхәтләнеп тагын бер җыр сезгә бүләк итәсем килә. Эльвира Сафина сүзләренә язган җырым. Әлбәттә, бу җырны сез ишетеп беләсез, шуңа күрә мин бүген инде килгәндә үк сезгә таныш җырларны алып килергә тырыштым. Әйдәгез, барыбыз бергәләп бөтен зал рәхәтләнеп җырлыйк әле. Без бит авыл кызлары! Шәһәр кызлары ачуланмасыннар, сезнең өчен дә җыр язырбыз, киттек! Хоп! Телне динне онытмайбыз, гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Эш пишмак бәлеше пешереп, бик еш кунак сыйлыйбыз. Мул табыны һәм кунакчыл, авылның кызлары без китек бергә, бер эштән дә курыкмыйбыз. Без бит авыл кызлары, утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндер, авылның уңганнары. Сыйырында савабыз без, пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта, утынында ярабыз. Ирләрбез өйдә юк чакта, бер эштән дә курыкмыйбыз. Без бит авыл кызлары, утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндер, авылның уңганнары. Ылгыр егетләр ярый итә, чибәр авыл кызларын. Саклап, яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары. Гөрләп бакып кына турсын татарның авыллары. Бер эштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндер, авылның уңганнары. Бер эштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Без бит авыл балалары, без бит авыл балалары. Һәм барыбыз бергәләп киттек! Безнең кебек авыл кызы Лилия Муллагалиева. Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева. Бик зур рәхмәт! Рәхмәт, Лилия. Бәйрәм белән сезне! Сезне дәген. Ләйсән. Бу җырларның кайсысында яз иде соң? Ой, шат. Син образлы уйла. Аның Лилияның һәр җырында язгы хисләр белән әйләндереп алган кебек. Шуннан әйтәм, Кая? Җилфер, җил искәндә. Монысы да яз турында инде алайса. Сквозняк турында микән? язгы сквозняк турында. Язгы сквозняк турында. Ничек кенә булмасын, сәхнәбез түрендә Татарстанның атказанган артисты, җырчы, музыкант Закир Шахбан.
jilfer jiliskende dulqın oynay kullerde jilfer jiliskende dulqın oynay kullerde irkamının halini bil deyip üzümü kuştum jillerge irkamının halini bil deyip üzümü kuştum jillerge Jilfer jiliskende Türkan zenger şalingini Jilfer jiliskende Türkan zenger şalingini Yirten iskeni ton jilinen Sıra minim halimini Yirten iskeni ton jilinen Sıra minim halimini Jilfer jiliskende Büglet sıgla büdret al Jilfer jiliskende Sıgla bügle büdret al Bik sağınıp qayttım irkem Tizrek шығып qarşı al Bik sağınıp qayttım irkem Tizrek шығып qarşı al Jilfer jiliskende ile zifak kayın Jilfer jiliskende ile zifak kayın Bik sağınıp qayttım irkem Kil kıyaşım kil ayım Bik sağınıp qayttım irkem Kil kıyaşım kil ayım Hayırlı iş kazan. Bek zor rahmet hürmetli tamaşaçılarım. Hayırlı iş hürmetli jir suyucu hürmetli tamaşaçılar. Şin көңілден бек шат шушы көркем матур Татарстан Республикасы сәнгать ұсталары концертында сіздің белән күрешергә, очрашуыма, менә яшьләр белән бергә катнашу бик зур шатлык хәзер без инде улгаеп киләбез. Хөрмәтле дуслар, Фарид Хатиповның иң яратып башкара торган җырларының берсен башкардым. Җилфер җилискәндә дигән җыр булса, хәзер яңгыраячак җыр шулай ук матур, яратылып башкарыла торган җырларның берсе. Дәртле җырны, бу җырны бары тик шушы залда утыручы güzel hanımlar için başkarasım kile. Min hatun kızlar için cırlarga yaratım cemaat. Elde yarı siz var, jigitler öpkelemezdir. Автор başkarışı, icattaş dostumuz Buğa Mişere, Rinat Rahmatulin icat etken jır, kızlar için. Taşlap, gitme! Jırlıyız meni bilen birge. Bu jırның sözleri bik jingel. Benim yüreğimde niye sinanı yılatasın Gözlerime yaşlar doldu nişik sinanı anlatasın
izlerimni Karlar kumdi unutkansındır deysen melle Salkını kışının kışı jitmez Mehabetimni sündürürge Jırlıyız mini bilen birge kızlar Yuh taşlap gitmezdi Kaldırma beni Yalgızım Var bir giremin Yaşayalım Mini ver üzdeme Yok taşlap gitmezdi Kaldırma beni Yalgızım Var bir giremin Yaşayalım Mini ver üzdeme Göz aldımdan gittim eminim Sinen mallı paraşlarım Sine izlep köp mü yürüdüm Yollarda da min adaşmadım Giyleri eli bir maturkün Kabat eli biz kavuşuruz Salkını kışlar artta kalır Biz ikev birge kalırız Yuh taşlap gitmezsin Kaldırma beni Yalgızım Var bir giremin Yaşayalım Bir üzdem Yok taşlap gitmezsin Kaldırma beni Yalgızım Var bir giremin Yaşayalım Mini bir üzdem Suyup hem suyulup yaşayın hürmetli Kadın kızlar, hürmetli tamaşaçılar Min her vakit sizin bilen Sizni yaratuşu Tatarstan'ın at kazanan artisti Jürşi hem muzikant Zakir Şahban Bulurman Kızlar Taşlap gitmezsin Kaldırma beni Yalgızım Var bir kiremin Yaşayalım Mini bir üzdem Yok taşlap gitmezsin Kaldırma beni Yalgızım Var bir kiremin Yaşayalım Mini bir üzdem Yok taşlap gitmezsin Kaldırma beni Yalgızım Var bir giremin Yaşayalım Min bir üzdem Yok Uдар саламат казаман артисті жыршы музыкант Закир Шахбан. Закир Шахбан. Sen işke gitken çakta Kışaklap min uzatam İyisen savuyur Süyüklüm deyip kallam Seni kütten bir üzüm Terezden almay күзім Сағат соң сені қайтмайсың хаман Сен қайда матурым Ұныттың мен барлығын Сағынмайсың ақырысы сені мені
hislerge şumap Yalğızımı yatam tuğap Yarattan şulası mini sinem Sağınasın mı mine Yoksunasın mı mine Bir haberde bir miysen igasın Vakit haman uza Yüreğim erini sıza Hıyanetin turunda uylasam Esin ayda kabahat Yürüsün izlep rahat Unutkansın ahırası sin minem Emmin hislerge şumap Yalğızımı yatam tuğap Yaratam şulızıp mine sinem Kızının huyuna Sina tatlı duyulur Vakıtlı şamağı hisler Sen bitimini süyesin Kütkenimni bilesin Bir kaytırsın isine düşer Esin kayda maturum Anlattın min varlığın Sağınımıysın ahırası sin minem Emmin hislerge şumap Yalğızımı yatam tuğap Yaratam şulızıp min sinem Esin kayda maturum Unuttun min varlığın Sağınımıysın ahırası sin minem Emmin hislerge şumap Yalğızımı yatam tuğap Yaratam şulızıp min sinem Yaratamız şubuz sizni yigitler. Yaratamız. Esin kayda kabahat Yürüsün izlep rahat Unutkansın ahırası sin minem Emmin hislerge şumap Yalğızımı yatak tuğap Yaratam şulızıp min sinem Esin kayda kabahat Yürüsün izlep rahat Unutkansın ahırası sin minem Emmin hislerge şumap Yalğızımı yatam tuğap Yaratam şulızıp min sinem Şeşke. Şeşke. Бигрәк матур җыр. Нәкъ менә 20 шифрәләргә хәтле торган җыр инде. Кабахат. Кабахат. Ярый инде теге. Кайтасыңмы сен? Соңа мин күзалларга китерә куркам, инде җырлар барлыкка килергә мөмкин теге бу теманы гәрдә дәвам итсәң име? Кіріп кетмеген де бұл. Кермик әле, кермик. Инде сүзләр әйттерсең мин бит интеллигент булырга тырышам. Яхшы, мөхтәрәм җәмәгать, хәзер инде мин теге күреп торган балаларыбыз булса, якынгарак алыгыз, яма үзегезнең яңа рәтләр арасына җибәрә күрмәгез. Чөнки хәзер сәхнәгә дөньяның 8-нче һәм 9-нчы могҗизасы чыгачак. Бер юлы. Аптырап калдылар. Әйт инде кем икәнен әйдә. Башта эшләпә. Оста кара ыштан. Туфли. Галстук. Үзе әтәшкә дә ошаган. О миңа калса шыпшын әтәш инде бу. Юк. Хәзер бик эссе булачак миңа калса, име? Бик әйбәт мәгънәдә, Мөнир. Юк, әйбәт мәгънәдә калай әтәш. Калай. Татар эстрадасының калай әтәше. Мөнир Рахмаев! Unik salam. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan günün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bakitli kileşekler.
bulsun, nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Яқты кеш күңеліңде, бәйрәм туған күніңде, дос туған якыннарың құтлый сені ул күнде. Туған күн ул бүләкләр, һәм қанатлы теләкләр, насip булсын, бәхетле киләчәкләр. Туған күн ул бүләкләр, һәм қанатлы теләкләр, насip булсын, бәхетле киләчәкләр. Кешерә, кешерә, кешерә! Шатланып яшә әллә, яшәндә яшнә әллә, җырлап биеп күңел ашы, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм қанатлы теләкләр, насip булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм қанатлы теләкләр, насip булсын, бәхетле киләчәкләр. Кешерә, дуслар! Төпләрле аласың, шатланыплар аласың, теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм қанатлы теләкләр, насip булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм қанатлы теләкләр, насip булсын, бәхетле киләчәкләр. Насip булсын, бәхетле киләчәкләр, бәхетле киләчәкләр. Күптән сезне күрмәдем. Хәйле кич, исәнмесез, уникс, кәйфләр әйбәт. Все нормально? Ярар. Сезне кызлар, апалар, әбиләр, киләчәк бәйрәмнәр белән котлыйм. Бәхетле булыгыз. Мин сезне бик яратам. Яра, алга таба киттек, хөрмәтле достар. Тагын берне җырлыйм, аннан соң китәм. Алкышлар. Башлыйбыз. Мин бит сөям сине генә. Менә шундый матур гына җыр. Минем биешләр монда. Әйдә чыгыз, киттек. Уникс, әйдәгез көчле алкышлап алыйк әле, Уникс. Кәйфләр ничек? Ва, киттек! Күзләрең, күңелем назлады, ай гүя нур сибә сылы йөзләрең. Сагышка бирешмә, һич юкка көнләшмә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре.
akşamında bir gene biyimiz gidiyoruz var. Hoppa! Hoppa! Al nefis көңіліңе сал менің тек сеңа деген ихлас кейстерім Қал сүйі деңгізінде қал күтті бізді ұфықта бақыт күнәрі Ал нәфис көңіліңе сал менің тек сеңа деген ихлас кейстерім Қал сүйі деңгізінде қал күтті бізді ұфықта бақыт күнәрі Қал сүйі деңгізінде қал күтті бізді ұфықта бақыт күнәрі Salam! Молодец! Мөнир Рахмаев һәм Индекс 8 бию коллективы. Поклоняйся, Гали. Татарча белмей, ул татарча белмей. Девочки, выходим обратно. English shade. Булат кымашаулама. Девочки, не уходим. Обратно идем. Come on, me. Beautiful girls. Chicken McNuggets, McDonald's, yes. Мөнир Рахмаев һәм аның подтанцовкасы. Мөнир алардан тизрәк селкенә бу. Возьмем все за ручки и пойдем вперед. Сезнең алкышларыгыз. Һәм шулай 1 сәгать узды ди башыйып. Иртәгә кадәр бу җиңү. Рахмат Бекзур Уникс! Рахмат Бекзур. Мөнир Рахмаев. Әйтмәсәң дә чыга ул, нигә зря әйттең? Рәхәм менә моннан чыгачак. Әйтте диярсең. Без көтеп торыйк әле бераз. Кулша булар. Гадәттә шулай чыгадыр я. Так. Уже чыгарга тиеш. Аллага шөкер дәвам итик иде. Рушайтар бит әле пронесло. Нормуль. Нормально. Кара әле, Ләйсән соңгы вакытта минеме түзмәде. Yok, ул теге киләсе концертка энергия ала шулай. Аның аккумуляторы утыра да монда, бии, тамам. Кире заряд җыя. Әйтергә куркамны, Мөнир Рахмаев. Иртәрәк кайтырмын дип уйлаган идем бүген. Мин савыритергә өйрәндем инде хә. Ничә ел. Син беренче мәртәбә шуңа әйтәм бит. Икенче елы белеп торыямы? Белдем, аңладым инде хәзер. Әйтмәсен дә шуңа. Аңладым әйе. Ләйсән соңгы вакытта әйтәм теге фәлсәфә турында китаплар укый башладым әле, теге көн чыгыш фәлсәфәсе турында һәм теге беләсеңме, үткәннәргә Кытай зыялылары күзлегеннән чыгып карыйм хәзер. Кытай зыялылары. Әйе. Кызык. Алар үткәнгә ничек карыйлар? Үткәнгә ничек карый? Күзләрен кысып карый инде шул. Булат. Юрыйлайсам, нәкъ шулай күзләреңне кысып, алдагы җырчыбызны каршы алалайсың. Шанлы үткәннән якты киләчәккә үтеп барышлый. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фән Вәлиәхмәтов сезнең каршыгызда. Фән Вәлиәхмәтов каршы алыгыз. Әткәмнең җырын тыңлап үстем, аның җыры булды җанымда. Шул җырларны үзем җырладым мин җаннарыма авыр чагымда. Ипләп кирәк, әкрен кирәк, ипле ирләр бик сирәк. Ипле ирләрнең гомерен бергә теләргә кирәк. Ипләп кирәк, әкрен кирәк, ипле ирләр бик сирәк. Ипле ирләрнең гомерен бергә теләргә
Әткәм жыры миңа дәва булды, әткәм жыры миңа көч бирде. Бер нигә дә бирешмәслек итеп, әтиемнең жыры үстерде. Ипләп кирәк, әкрен кирәк, ипле ирләр бик сирәк. Ипле ирләрнең гомерен бергә телләргә кирәк. Ипләп кирәк, әкрен кирәк, ипле ирләр бик сирәк. Ипле ирләрнең гомерен бергә телләргә кирәк. Әтиләр жыры белән үстек, шушы жырлар безгә юл ярды. Әтиләрдән калган жырлар белән үстерәбез хәзер улларны. Ипләп кирәк, әкрен кирәк, ипле ирләр бик сирәк. Ипле ирләрнең гомерен бергә телләргә кирәк. Ипләп кирәк, әкрен кирәк, ипле ирләр бик сирәк. Ипле ирләрнең гомерен бергә телләргә кирәк. Ипле әкрен ир егетнең кадерен белергә кирәк. Ипле дигән ирләрдә дә тик бер гомер бер йөрәк. Ипле ирләрнең кадерен белеп яшәргә кирәк. Бик зур рәхмәт. Теге рәхмәйдән чыгып, элекке заман белән хәзерге заман арасындагы бер ни кебек килеп чыкты әле бу. Ул хатлы кызлар кырда басып турса, мин дә сикеррим, конечно. 45 ел җырлап алай кеше яртып йөрмәдем инде, үзем генә җырлап йөрдем мин. Бу җыр инде әткәйләр турындагы җыр, бу әйбәт, акыллы, тәртипле, ичми тартмый, гүләйт итмәй торган әтиләр турындагы җыр булды. Хәзер яшьлек турында бер җыр җырлап китәм инде. Кеше картайгач яшьлеген сөйләп йөри, эт картайгач койрыгын сөйрәп йөри ди бит. Яшьлегем турында җыр. Şak buldu da indi uzdu, kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Kurde başlar türlüsün, kadirli bugün gelse. Bugün gelse kadirli, üzüp tarra bağırını. İhmatur yaşisi idi, alda kalgan ömrünü. Bugün gelse kadirli, İhmatur yaşisi idi, alda kalgan ömrünü. Jiter jitmez rızık babak giyer giymez üssekte. Bizning yaşligi bizi bitol nişek ne diysek de. Bizning
яшьлеге біз бит ул ничек кенә дисәк тә, бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырне, их матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырне, их матур яшисе иде алда калган гомерне. Ничек кенә димәсәк тә безнең үткәннәребез, узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырне, их матур яшисе иде алда калган гомерне. Бүгенгесе кадерле, өзеп тора бәгырне, их матур яшисе иде алда калган гомерне. Өстәлләр тулып торсын, бәйрәмнәр булып торсын, калган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Өстәлләр тулып торсын, бәйрәмнәр булып торсын, калган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Калган гомер елларыбыз бәхет шатлыкта үтсен. Татарстанның һәм Башкортстанның ат казаган артисты Фән Вали Әхмәтов. Безнең халык артистыбыз. Алкышларыгыз. Зур рахмат, хөрмәтле дуслар. Фән Вали Әхмәтов. Рахмат. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Фән Вали Әхмәтов. Көрдеңме? Әкрен генә чыкты, шәп итеп җырлады. Кіріп та кетті. Рахмәт. Шунда бүген шушы сәхнәдә нинди легендар артистлар белән бер рәттән яшьләр дә бар, әйме? Бик матур күренеш. Һәм концертыбыз да матур бит? Матур. Менә шушы минутларда яңадан менә шушындай матур концертлар карау мөмкинлеге, тудыру мөмкинлеге булган өчен спонсорларыбызга рәхмәт әйтеп бетик. Әлбәттә. Альфа Джим, заманча бизнес-класстагы фитнес-клуб. Көрәш зонасы, балалар фитнесы, кардио, вело, тренажер зоналары, пилатес, спа һәм синең өчен башка бик зур фитнес мөмкинлекләре мәйданы. Московская урамы 48-нче йорт игътибар. Студентлар өчен махсус ташламалы бәяләр. Телефон 280-40. Юник матурлык салоны һәм стильле кием бер урында. Шибәр булу авыр түгел. Моның өчен без барысында эшләрбез. Кил, Курская урамы 27-нче йорт. Шулай ук мәгълүмати партнерларыбызга рәхмәтебезне белдерик. Оператив хәбәрләр җиткерүче Известия Татарстан газетасы. Безнең гәҗит һәр укучысына ярдәмгә килергә әзер. Туры сүзле сәяси, иҗтимагый газета. Якты төсләр, таныш йөзләр күрсәтүче иң яхшы татар музыкаль телеканалы TMTV-га зур рәхмәт. Ул сездә дә, бездә дә булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм алкышлар, бәлки хәзер безне карыйлардыр әле. Безнең авылда да эшли ул хәзер. Тау астында. Татар радиосы яхшы кәеф дулкынында тирбәлүче Татар радиосына. Татар радиосы милли радиостанциялар арасында беренче урында торучы радио. 24 сәгать дәвамында бар тик популяр җырлар, татар эстрадасының танылган җырчылары. Без һәр иртәне яхшы кәеф белән башлап җибәрәбез. Һәм көн дәвамында бары тик позитив таратабыз. 105 FM яхшы кәеф дулкынында.
Менімше менә шушы яхшы кәйф хәзер Казанда гына түгел, Яшел Үзәндә, Арчада, бүтән шәһәрләрдә дә бараймы? Әлбәттә. Хәтта Пермьдә дә туңгылар рәхәт, әйбәт һәм бөтенесенең дә күңелләре күтәренке. Шулай. Безнең дә күңелләр күтәренке, чөнки сәхнәбездә Сәхнәбез түрендә дуслар, татар эстрадасының шибәр, матур, гел ул үзенең чыгышлары матур күлмәкләре белән сөендерүче, алтын барс премиясе лауреаты инде күп тапкырлар Булат әфәнденең тормыш иптәше Ләйсән Гыймаева. алкышлар. Котлый мәнием бүген туган көнем, йөрәгең типсен мәңге арымасын, жылы кочагына мине юатканда, сагынам һаман бала булмасам да, рәхмәтем чиксез әни синең каршыңда, өйрәттең уй фикерне уйлап әйтергә, җылы карашың олы юлдашыклар бара атлап янәшә. Рәхмәтем чиксез әни синең каршыңда, бер җылмайлар үтә, диеп ашыгыма якыннар белән бергә озак бәхеттә язган безгә яшәргә. Безгә гел терәп, безгә таяныш син, йөзеңдә балкып торсын елмаюың, синең кочаклар кебек туган йортка очып киләбез җылы кочагыңа. Рәхмәтем чиксез әни синең каршыңда, өйрәттең уй фикерне уйлап әйтергә, җылы карашың олы юлдашыклар бара атлап янәшә. Рәхмәтем чиксез әни синең каршыңда, бер җылмайлар үтә, диеп ашыгыма якыннар белән бергә озак бәхеттә язган безгә яшәргә. Рәхмәтем чиксез әни синең каршыңда, өйрәттең уй фикерне уйлап әйтергә, җылы карашың олы юлдашыклар бара атлап янәшә. Җылы карашың олы юлдашыклар бара атлап янәшә. Сезнең турыда ничек кенә күп җырлар җырласак та артык булмас әниләр. Чын күңелдән шушы залда утырган барлык әниләребезне һәм инде хатын-кызларыбызны киләсе бәйрәмнәр белән тәбрик итеп үтим әле. Бәхетле озын гомерләр булсын сезгә. Яннарыбызда безне сөеп, яратып, кадерләп торган кешеләребез булсын, кояшларыбыз булсын һәрберебезнең. Киттек, син кояшым.
Жанашым, ятыларға көз салма дие, үпкәләгән буласың. Әй жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йылдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй жанашым, жанашым, жанкайым син минем. Жанашым, жанкайым син минем. Сине генә бит син кояшым, күңелемнең күгендә. Нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Әй жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йылдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй жанашым, жанашым. Жанашым. Йылдызларның исәбе юк, кояш ул бер генә. Рәхмәт яусын булганыңа, эзләп сөюләреңә. Әй жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йылдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йылдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй жанашым. Әй жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йылдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй жанкайым, жанашымла, әллә ниләр уйлама, әллә ниләр уйлама. Йылдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, якты кояш булганда. Әй жанашым. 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 Татар эстрадасының популяр җырчысы Ләйсән Гыймаева. Гимаева Ләйсән. Ләйсән Гыймаева. Мен бейіп тұрым, хоть подтанцовкалы. Урамда февраль. Әйе, сен білесің ма, Илшат, статистика бойынша, қатын қызлар февраль айында бик аз сөйлешілер екен. Нишләп микән? Башкалардан чагыштырганда, а? Белмисең моны? Юк. Чөнки февраль айында 28 генә екен. Шуңа. Ярар, без күбрәк сөйләшеп калыйк алайса. Әйдә, сөйләшик. Менә тыңлалы, чираттагы җырчыга багышлап шигырь чыгардым. Китаннан. Тыңлыйсыңмы игътибар белән? Әйдә, бик нык шәп шигырьдер. Биек тауның башларында мәше ширемне тырный. Кызлар күңеле булсын дип, Рөстәм җырларын җырлый. Син беләсеңме, бу җыр өчен, шигырь өчен сине ишетәчәкләр. Ишетәләр. Ким дигәндә гонорарны бирмиләр. Чөнки ул Орша Шана заводының директоры. Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Рөстәм Закиров. Hayırlı kış. Yaşabasın seni ömür atım
Gençlerimni jilde taratır Şabunna hiçten bina tutturmaysın Ay yegene bulsa tuktatır Şabunna hiçten bina tutturmaysın Ay yegene bulsa tuktatır Tuktaydı tuktadı müratır Kuş ayaklap yarsıp şapmaşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayına Bir koyunlar bunda bulsanşın Tuktaydı tuktadı müratır Kuş ayaklap yarsıp şapmaşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayına Bir yağına bulup kaytsanşın Yoklukta bir ırgıydı müratır Onun minde tam şeyir Eytirsin ne girip atkan jayelerden Atılıp çıkan utlaşlar Eytirsin ne girip atkan jayelerden Atılıp çıkan utlaşlar Tuktayındı tuktadı müratır Kuş ayaklap yarsıp şapmaşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayıma Tuğan yaka tağın kaytsanşın Tuktayındı tuktadı müratır Kuş ayaklap yaksıp şapmaşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayıma Tuğan yaka tağın kaytsanşın Sen de beni işitmişsin Ömür adım yaksa bırgıysın Düşürüp de şitke beni kaldırmışsın Bir tukta beni varmışsın Düşürüp de şitke beni kaldırmışsın Bir tukta beni varmışsın Tuktaydı tuktadı müratır Kuş ayaklap yaksıp şapmaşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayıma Bir minutka tuktap tırsanşın Tuktaydı tuktadı müratır Kuş ayaklap yaksıp şapmaşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayıma Bir minutka tuktap tırsanşın Alıp kaç yemini yaşık tuğayıma Bir minutka tuktap tırsanşın Tuktaydı şapmadı müratır Hürmetli domuşlar, автор башкаручы Илхам Валишин ижад etкен жырны sizге башкардым. Ол Гомер Атым деп исемленди. Мына мында алып баручылар Шона директор дегеш нидер бир толкунлануу болду. Сөздөрүн азыраак ялгыштым. Ага гафу этерсиз. Энди алдагы жырым сиздин көплөрүңүзгө тааныш болгон жыр болор. Дине Булгакова сөздөрүнө жазылган жыр. Сен унутма. Жерде мен барам. Kazıları şırlap, kırk kazıları yılap, Kangalı taşı bıçak işitkeş. Kırk kazıları şırlap, kırk kazıları yılap, Kangalı taşı bıçak işitkeş. Yürek ernip kala, yürek sıkırap yana, Kırkazıları kebek seni gitkeş. Yürek ernip kala, yürek sıkırap yana, Kırkazıları kebek sen gitkeş. Elle yağmur yağar, elle yaşlar tama, Yollarından gitken kışlardan. Elle yağmur yağar, elle yaşlar tama, Yollarından
gitken kışlarda. Yürek sinekte yıllar öte öte, seni unutma jirden mini varım. Yürek sinekte yıllar öte öte, seni unutma jirden min varım. Kırkazıları kaytır, tuğay şeşke atır. Gül dolu kınlar, kazılar kağınuda. Kırkazıları kaytır, tuğay şeşke atır. Gül dolu kınlar, kazılar kağınuda. Yürek erdek gitmez, kütken uşqa gitmez. Seni kaydırsan öter sanılar. Yürek erdek gitmez, kütken uşqa gitmez. Seni kaydırsan öter sağınılar. Seni kaydırsan öter sağınılar. Kırkazıları şırlar, kırkazıları yılar. Kırkazıları şırlar, kırkazıları yılar. Seni kaydırsın öter Татарстанның халық артисті Рүстем Закиров. Келесі bayramlar bilan. Rahmat sizga. Өзіңізге рахмет. Закиров Рүстем. Рүстем Закиров. Бекзор рахмат Рүстем абай. Енді дәвам етейік. Бұл дүнияның емен тәмен біліп, рәхәт яшар үшін ғап-ғади уңыш формуласын білерге керек. Иртә торырга күп эшләргә һәм иң мөһиме нефтяникның малайы булырга кирәк. Баласы булырга кирәк. Соңгы пункт булмаса, киләсе җырчыбыз бик иртә тора, бик күп эшли һәм Уфа, Казан арасын бик еш тапты. Килә бик күп концертларыбызга Аллага шөкер дип әйтергә кирәк һәм инде каршы алыгыз. Популяр җырчыбыз, Башкортстан кунагы Василия Фаттахова. Василия Фаттахова. Қайрада біз сау бол дейдің миңа. Бұл ұшырашу соңғы мәртәбә. Юғы шаммеймі біздің yollarыбыз. Айырылыр дейік ертеге. Ашығасың жаным ялғышасың. Юғалтуы жеңіл табудан. Құтқарырға керек мәхәббәтні. Сүйу кетсе қайтмас яңадан. Менің күзлер ташлап кетмәдиләр. Өзің миңа сау бол дейсің дә. Мин ышанмыйм синең сүзләреңә. Әллә ниләр диеп әйтсәң дә. Ашығасың жаным
ялгышасың. Югалтуы жеңіл табудан, құтқарырға керек мәхәббәтті. Сүйу кетсе қайтмас яңадан. Ашығасың жаным, ялгышасың. Югалтуы жеңіл табудан, құтқарырға керек мәхәббәтті. Сүйу кетсе қайтмас яңадан. Мен ышанам бар күзләріңә, күзләрің бит толы сөйли дөресен. Барда яхшы булыр тигәлегә, язмыш безне сынай күрәсен. Ашығасың жаным, ялгышасың. Югалтуы жеңіл табудан, құтқарырға керек мәхәббәтті. Сүйу кетсе қайтмас яңадан, құтқарырға керек мәхәббәтті. Сүйу кетсе қайтмас яңадан. Xayrli kech, hurmatli bizning tomoshabinlarimiz, do'stlarimiz, tuğanlarımız. Men yuqqa g'ina әлі мәхәббәт турында җырлamadım. Әлбәттә, бүгенге яз бәйрәмнәре белән сезне барыгызны да тәбриклисем килә, дуслар. Һәм дә әлбәттә үз парыгызны табырга теләр идем. Әмма парлы булганнарга үз парларыгызның ләззәтен белеп, эшләрегезнең, хезмәтләрегезнең тәмен белеп, бергә булуларыгызның бәхетлен белеп яшәгез, дуслар. Икенче җырымда минем шулай Оскар Усманов көенә Анна Попова бүген ул залда парлап яшәсеннәр ярлар дигән җырымны шулай ук сезгә бүләк итәсем килә. Кертіп сүзелер жырға қошыла, бір-бірсін үстеп яшәргә насип яралар қауыша. Қара әлі, бір қара әлі, парлар yüze ақ қошылар. Бұл дүнияда шексіз бәхетле парлап яшәсәләр ярлар. Қара parlap yaşaseler yarlar. Күккә күрсәм бар күгәршен, шатылык сыймый күңелемә. Аларда парлап бәхет
Башқұртстан қонағымыз, популяр жыршымыз Василия Фаттахова. Фаттахова Василия. Зор рахмат келуіңіз үшін, жырлар бөлек еткен үшін. Енді алдағы жыршыбыз алдынан нәрседер айту, нендер комментарий айту менімше бик артықтыр. Чөнки саны бик яхшы білесіз, саны яратасыз. Біздің легендар жыршыбыз, Татарстанның халық артисті Хамдулла Темірғалиева. Әйдіңіз күшті алғыштара көп қаршы алдық әлі. Dalı birisi dallarda, dalı birisi dallarda. Sandığa şimeytip sayra, siygeni yarım paylarda. Sandığa şimeytip sayra, siygeni yarım paylarda. Sandığa şımışasın mı gittiğinde güllerin? Sandığa şımışasın mı gittiğinde güllerin? Senin yanına varıp kayta erkenli güllerin. Senin yanına varıp kayta erkenli güllerin. Vakırın isken jil silkide vağidel kamışların. Vakırın isken jil silkide vağidel kamışların. Kim ayrılmış şular bilmi ayrılı sağcıların. Kim ayrılmış şular bilmi ayrılı sağcıların. Vağideller dulkırlana dulkırlana kımlana. Vağideller dulkırlana dulkırlana kımlana. Basıp sayrar tolasınsa sandığı işte mılana. Basıp sayrar tolasınsa sandığı işte mılana. Monolog işte Talyan garmını kimler oynatır indi? Monolog işte Talyan garmını kimler oynatır indi? Sen bulmağaş köngülümde kimler yuvaqtar indi? Sen bulmağaş köngülümde kimler yuvaqtar indi? Garmununu tartıp oyna urlarga mingende de. Garmununu tartıp oyna urlarga mingende de. Intasım yo'q o'lganda da, urlarga kirganda da. Intasım yo'q o'lganda da, urlarga kirganda da. Urlarga kirganda da. Зур рахмет. Бәйрәм белән, хөрмәтле тамашачылар, тагын да бер яңа җырымны сезгә тәкъдим итеп китим әле. Ифратты талантлы шагыйребез Рөстәм Закуан сүзләрне язылган Альфред Якшамбетовның бик матур җырын җырлыйм. Картаясы килми һич тә. Картаясы килми һич тә, гомер көзем җитсә дә. Мәхәббәттән янам дигән, чәчләргә шат төшсә дә. Җитмешендә, сиксәнендә, узарга язсын безгә. Оҗмак матур
diyseler de gidesek gelmiş yerden yaşayanı bu şirde jitmeşinde 80'inde uzarga yazsın bizge Aşmakma dur diyseler de gidesek gelmiş yerden yaşayanı bu şirde Yaşım 60'tan olsa da Güvenim 18'den Yüzüyle birge Mehabbetin gezinden Jitmeşinde 80'inde Uzarga yazsın bizge Öşmek matur diyseler de Gidesik gelmiş yerden Yaşayan bu şirden Yaşayan bu dünyanın Kaderin bilip gelen Siyulardan yanıp giyip Bağırıp deyip gelen Jitmeşinde 80'inde Uzarga yazsın birge Hoşbakma dur diyseler de Gidesik gelmiş yerden Yaşayan bu şirden Jitmeşinde 80'inde Uzarga yazsın birgen Hoşbakma dur diyseler de Gidesik gelmiş yerden Yaşayan bu şirden 90'ında yüzlerinde Uzarga yazsın bizgen Hoşbakma dur diyseler de Gidesik gelmiş yerden Yaşayan bu şirden Hop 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 Hoşbakma dur diyseler de Gidesik gelmiş yerden Yaşayan bu şirden Халқымыздың езік қошы, легендар. Жыршыбыз, Садарсаны халық артисі Хамдүне опамыз, Темірғалиева. Рахмет. Хамдүне опа, күш дәрт бір қошанда бітмесін сенде, еме? Бізге сенден энергия алып яшіргенсің. Амышлай болсын. Қабат алқышлар. Хамдүне Темірғалиева, Хамдүне опа, әйдегізін. Алқышты ғалі бір. Хамдүне Темірғалиева. Өзіңізге зор рахмет. Зор рахмет, Хамдүне опа, е. Нешік, тәмлі болды ма? Салянка. Салянка. Алдыңыз ма? Тамағыңыз тұймаған болса қолғаны үйде. Тәмлей бір көп болмай. Телевизор каналында дұрыс айтасың. Жыл білен отарша Салянка концерті енді, тамам. Көріп тұра, бик ұшаған сізге ертеге ял күні бүгін үйге қайтмағыз. Ресторан, кафеларға барып, біраз ғана көңілігізді көріп, жігітлер алдан 8 март бәйрәмен бүгін бүләк етігіз, әме түні бұйы. Шубыға ақша жия баштасындар дейді. Хөрмәтле гүзәл затларыбызны якынлашып килүче бәйрәмнәр белән. Һәм келесі очрашуларға қадар сау болыңыз. Сен сау болыңыз, зур рахмат келгеніңіз үшін, болғаныңыз үшін. Сіздің үшін жырлайлар, сіздің үшін жырлар ижаттылар. Алдағы ұшырашыларға қадар исән сау болыңыз. Сау болыңыз. Хушығыз. Бейіп шыққан кебек бейіп кереге. Кеттік.